Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настагыйзуху ва настагъфирух ва ну'мину бихи ва таваккалу алейхи. Ва нәгъузу биллахи мин шурури анфусина мин сайyiати а'малина. Ман яһдихиллаху фала мудилля лах ва ман юдлилху фала һадия лах. Ашһаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез факат мусульман хәлендә генә." Ягъни Аллаһ Тәгаләгә буйсынган хәлендә генә. Я әйюһән насу тақу раббакум аллази халакакум мин нафсин вахидах ва халака минха zawjaha ва батта минкум риджалан катира ва нисаа ваттакуллаха аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаха кана алейкум ракиба. Я әйюһәлләзина аману тақуллаха ва кулу каулян садида. Бисмиллахи рахмани рахим. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммадин ва асхабиһи ажмаин. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Тақвалыкның мәгънәсе һәм файдалары дигән. Нәрсә ул тақвалык, нәрсә ул тақва дигән сүз? Моны мәгънәсе турыдан-туры тәрҗемә итсән, курку дигән сүз. Кемнән курку? Аллаһ Тәгаләдән курку. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһ". Әй иман китергән кешеләр ди, Аллаһның газабыннан чын саклану белән сакланыгыз, куркыгыз ди. Ягъни тәкъва булыгыз. Али Гимран сүрәсендә 102 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы күп аятларда безгә куша Аллаһ Тәгаләдән куркырга, тәкъва булырга. И аннары Аллаһ Субхану Тәгалә э, кешенең тышкы кыяфәтенә дә карамый, Кешенең инде байлыгына да карамый. Ә нәрсәгә карый Аллаһ Тәгалә? Кешенең эчтәлегенә карый икән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна акрамакум индаллахи аткакум, инналлаха галимун хабир." Аллаһ каршында сезнең иң хөрмәтлегез ди, иң таква булучыгыз ди. Бүлмәләр сүрәсе 13 аят. Менә Аллаһ Тәгалә каршында Без бик мөһим безгә бик хөрмәтле булырга. Аллаһ Тәгалә әйтә, каршына, аның каршына кем ди иң хөрмәтлегез? Таква булучыгыз ди. Кем Аллаһ Тәгаләдән күбрәк курка икән, Аллаһ та каршында шул иң хөрмәтле кеше санала икән. Кешенең Аллаһ газабыннан саклану, ягъни таква булу түбәндәге нәрсәләрдә күренә дигән. Ягъни нәрсәдә без күрә алабыз тәкъвалыкны? Беренчесе Аллаһ кушкан гамәлләрдә. Ягъни әгәр дә кеше Аллаһ кушкан гамәлләрен үтәми икән, ул тәкъва була алмый. Ул Аллаһ Тәгаләдән куркан, куркан дигән сүз түгел. Ягъни нәрсә бу нәрсә эшләргә тиеш Аллаһ Тәгаләдән курыккан кеше? Беренчесе биш вакыт намаз уку. Иртәнге намаз вакыты җитте икән, йокыдан куркып, Аллаһ Тәгаләдән курка уяна, и намазын укый. Илә намазы җитте икән, Аллаһтан курка, илә намазын вакытында укый. Икенде җитте, икенде дә вакытында укый. Ахшамны ахшамны вакытында укый. Менә бу таква кеше дигән сүз. Аннары Рамазан ае җиткәч, ураза тота, Аллаһтан курка. Рамазан айда да кайбер кешеләр Теге кай вакытта ураза тота, кай вакытта тотмый. Как будто ул теге ихтияри гамәл кебек. Юк, Рамазан айда ул ихтияри гамәл түгел. Кем сәламәт, сәламәт, сәламәтлеге бар икән, ураза тотыла икән, аңар мәҗбүри гамәл. И ул Аллаһ Тәгаләдән куркып, Рамазан айда уразаны тота. Аннары байлыгы булган кеше зәкәтен түли. Аннары әти-әнисенә хөрмәт күрсәтә. Аллаһ Тәгаләдән курыккан кеше. Бер кыйса китерелә бер китапта, или кадер вагаз сөйләгән бер хәзрәт. Бер галим кешесе Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, иң кем куркан Аллаһ Тәгаләдән ди, ул галимнар ди. Бер галим үзенең анасы белән бер өстәл янында ашара курыккан икән. Ана сораганнан нишләп син үзенең әниең белән бергә ашамыйсың дигәч, вдруг ул мин капкан ризыкка кызыгыр да ди, миңа үпкәләр ди. Шуна мин куркам ди. Менә галимнәрнең до того тонкий подход дип әйтәбез инде аларны. Хәтта кечкенә нәрсәләргә дә игътибар бирәләр, Аллаһ Тәгаләдән куркалар. Андары хатынына карата кеше таква булырга тиеш. Ягъни беренче килә гыйлем. Без гыйлем өйрәнергә тиеш. Беренчесе без үзебезнең гаиләләребезне ничек тәрбияләргә тиеш. Үзебезнең хатыныбызга нинди мөгамәлә булырга тиеш. Хатынга карата таквалык аны сүкмәү дип килә. Аның белән яхшы мөгамәләдә булыгыз дип Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә. Аларны кыйнамау дип килә. Аларга сабыр итү дип килә. Аллаһтан курку, курыккан кеше үзенең хатынына карата менә шушындый яхшы мөгамәлә күрсәтә. Хатын-кыз үзенең иренә күрсәтә таквалыкны, үзенең хакын үти ир каршында. Менә бу Аллаһ Тәгаләдән курыккан хатын булып санала инде. Балаларына карата игелек күрсәтә. Ягъни үзләренең үзенең балаларының тәрбияли Аллаһ кушкан буенча. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, 7 яшьтән ди намазга өйрәтегез ди, 10 яшьтә уже мәҗбүри намазны укыттырыгыз ди. И шушы балаларга карата Аллаһтан курка, 7 яшьтән әти-әни намазына өйрәтә башлый, чөнки Аллаһтан курка. 10 яшьтә намаз укымаса уже ул аны мәҗбүрләтә укыттыра. Менә бу Аллаһтан курыккан кеше. Бу беренчесе булды. Икенчесе. Аллаһтан курыккан кеше аның сөйләмендә дип килә инде. Таква кеше үзенең телен сүгенүдән саклый. Менә мондый нәрсәләр ишетелергә туры килә. Бу куркыныч әйбер. Чөнки без тел өчен ала каршына җавап бирәбез. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, җәһәннәмгә ди кеше керер дие ике агза өчен. Беренчесе телне күрсәтте, икенчесе җенси агзаны күрсәтте. Шушы ике агза өчен ди кеше тамукка керер дип әйтә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Әгәр дә без шушы телне саклый алсак, җенси агзаны зинадан саклый алсак, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мин вәгъдә итәм ди, шушы кеше оҗмахка керә ди. Иншаллаһ. Андары гайбәттән саклау үзенең телен бу таква кешедә тора. Гайбәт кеше, гайбәт нәрсәне күп кеше аны ана бетерми нәрсә ул. Мин бит дөресен сөйлим дип әйтә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, дөресен сөйләү буенча, әгәр дә син мисал гайбәт. Гайбәтнең мәгънәсе отсутствующий дигән сүз, ул монда түгел. И без аның турында чәйнибез нәрсәләр буенча, сөйләшәбез аның турында. Ул шамаган әйберен инде. Мәсәлән, представим, безнең безнең турында сөйлиләр икән, без ул без ул әйбер шарыймы? Юк, шамый. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә дә тыйды башка кеше турында гайбәтен сөйләр сөйләргә. Гай, шушы гайбәт сөйләүдән тыйды Аллаһ Субхану Тәгалә. Ул зур гөнаһка керә. Кеше кешеләрне кимсетмәү дип килә. Мыскыл итүдән һәм файдасыз буш сүз сөйләүдән саклый. Ягъни файдасыз буш сүзләрдән үзен саклый. Аның теле яки файдалы сүз сөйли, яки дәшми тора дигән менә бу таква кешенең сыйфаты. Бу икенчесе булды. Өченчесе аның ашаган ризыгында да чагыла. Таква кеше бары тик хәләл ризык кына ашый дигән. Бер вакыт сөйләгәннәр, бер шәһәрдә мәчеткә йөри торган бабай кергәндә, и колбаса ала, хәләл булмаган инде. Аннан сорыйлар, нишләп син хәләлне ашамыйсың? Хәләл ул тәмле түгел ди, монысы тәмле ди. Менә бу күрсәтә, что, что ул бабай булса да, мәчеткә йөрсә дә, моны таквалык хисе, хисе юк әле. Ә таква кеше, Аллаһтан курыккан кеше, ул ашый хәләл ризыкны гына. Нәрсә ул хәләл ризык? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Бисмиллахи Аллаһу акбар дип чалынган мал, именно чалынган мал. Ток ток белән үтерелмәгән, ток белән үтерелгән мал ул санала үлек үләксә дип. Бисмиллахи Аллаһу акбар дип чалынган мал ул санала Ул хәләл ризык дип. Ну, харам ризыкка ул гына түгел. Харам ризыкка шулай урлау да керә. Мәсәлән, берәрсе колхоздан алып кайта икән, урлаган була, ул харам ризык ашаган була. Харам ризык ашаган өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, аның урыны тамукта була ди. Шуның өчен без үзебезнең ашаган ризыкны да Аллаһтан куркырга тиеш. Аннары дүртенчесе аның карашында дип килә. Аллаһ Тәгаләдән курка. Таква кеше урамдагы, телевизордагы һәм газета-журналдагы ярым шәрә хатын-кызларга карамый дигән. Ягъни таква таква кеше ярым шәрә шәрә хатын-кызга карамый. Урамда барамы ул? Или телевизорда буламы ул? Үзенең карашын саклый. Аны өчен без Аллаһ каршында җавап бирәсәбез. Әгәр дә күрсә, карашын алардан читләштерә. Бишенчесе, аның кулында чагыла дип килә. Таква кеше башкаларга сукмый, гөнаһлы нәрсәләргә кулын сузмый, ә бары тик рөхсәт ителгән файдалы һәм саваплы гамәлләрне генә кыла дигән. Аның күңелендә чагыла таквалык. Таква кеше башкаларга карата көнчелек, тәкәбберлек, ачу, нәфрәт хисе сакламый. Һәм аларның кайгы-хәсрәтләренә дә шатланмый. Бу күңелен белән инде. Менә аның күңелендә чагыла. Җиенчесе, соңгысы аның ниятендә дип килә. Таква кеше нияте һәрвакыт ихлас Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Ул бер эшне дә мактасыннар яки җәмгыятькә берәр дәрәҗә яулау өчен эшләми, ә эшли Аллаһ ризалыгы өчен. Менә таква кеше кеше мактасын өчен эшләми, Аллаһ ризалыгы өчен эшли гамәлне. Әгәр дә шушы сыйфатларга ия булса, ул Аллаһның газабына сакланучы таква кеше булып санала икән. Әгәр дә шушы сыйфатларга кеше ирешсә, моңар Аллаһ Тәгалә нәрсә вәгъдә итә? Аллаһ Тәгалә әйтә, кем дә кем Аллаһ Тәгалә белән төзегән килешүне тулысынча үтәсә, аның газабына сакланса, дөреслектә Аллаһ таква кешеләрне ярата. Беренчесе, Аллаһ Тәгалә шушы кешене ярата. Әгәр дә әйткән менә шушы сыйфатларда ия булсаң, җиде сыйфатка, Аллаһ Тәгалә шушы кешене ярата башлый. Уйлап карагыз, Аллаһ безне ярата. Икенчесе, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, һәм без бу индергән бәрәкәтле китап, Коръән, аңа иярегез һәм таква булыгыз. Бәлки сезгә Аллаһ рәхимле булыр. Икенчесе, әгәр дә кеше таква булса, Аллаһ та шушы кешегә рәхимле була икән. Ә моның рәхимлелеге нәрсәгә нәрсәдә чагыла? Матди нәрсәләр дә һәм мәгънәви нәрсәләр дә чагыла дигән. Мәсәлән, тормышның һәм күңелен тыныч була. Әгәр дә кеше таква булса, Аллаһтан курыкса, аның күңеле тыныч була. Моннан да зурак, зурак байлык бармы? Юк. Аның белән бер нинди байлык сатып алып булмый. Аннары балаларның тәрбияле була. Бу да бик зур нимәт. Бөтенебез телибез баланың тәрбияле булуын. Кешенең авырулардан, кайгылардан имин булып яшәве, яхшы эштә эшләве, Кыямәт көнендә җәннәткә керүе, болар бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен үзе эченә ала дигән инде. Менә аннары өченчесе, Әй иман китергән кешеләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә сез Аллаһның газабына саклансагыз, ул сезгә аера торган сыйфат Фуркан бирәчәк. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы кешегә аера торган сыйфат бирәчәк. Ул белән хак белән ялганны аера беләчәк, әгәр дә Аллаһтан курыкса икән. Дүртенчесе, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирәчәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә авыл, шәһәр кешеләре иман китереп таква булсалар, без аларга күктән һәм җирдән бәрәкәт ишекләрен ачар идек, ди. Әгъраф сүрәсе 96 аятьтә. Бәрәкәт ишекләре яңгыр ишеген ача Аллаһ Тәгалә күктән, җирдән җимешләр булачак. Менә кем Аллаһ Тәгаләдән курка, шушы кешегә инде Аллаһ Тәгалә күктән дә, җирдән дә бәрәкәт ишекләрен ача. Бишенчесе, аннары Аллаһ таква кешегә һәм авырлыктан да чыгу юлын күрсәтә. Ама яттакиллах яҗгаль лаху махраҗа. Кем дә кем Аллаһның газабыннан сакланса, Аллаһ аңа авырлыктан чыгу юлын күрсәтә. Менә кеше берәр нинди бәла-казага ирешсә, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә бәла-казадан чыгу ишеген күрсәтә икән. Аннары алтынчысы таква кеше җәһәннәм өстендәге сират күперен җиңеллек белән үтәчәк кыямәт көндә. Сигезенчесе таква кешеләр җәннәткә керәчәк дип килә инде. Менә Аллаһ субхану тәгалә инде безне таква кешеләрдән кылсын. Таква булырга ул җиңел түгел. Без инде уйлыйбыз, монда мәчеткә йөрибез, без безнең инде кулыбызда оҗмах ачкычы инде дип. Юк, әле оҗмах ачкычы түгел. Сез әле мәчеткә килдегез, әле бер генә адым ясадыгыз. Ягъни кеше университетка кереп, аңа диплом бирмиләр сразу. Әле 4-5 ел укыйсы бар, экзамен бирәсе бар. Әле сез дингә кердегез генә, әле сез монда гыйлем генә аласыз. Шушы гыйлемне тормышта куллансагыз гына, иҗмакка керә алабыз, иншаллаһ. Субханак ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ва самигу дуа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا وأشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين وأمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم، واشكروه يزيدكم، واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وأجل وأعظم وأتم وأتم أكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقيم الصلاة. قامت شرقس.